Хәзер язучы Лерон Хамидуллинның «Кыш үткән юлдан» дигән хикәясен тыңлагыз. Bulut şöylesiz, ayaz, tımızık bir gün. Күк yüzün bilep baş içinde sabır yün kıyaşı balkı. Әлегә ул һәр кемгә дә тансык, назлап кына иркәли. Урак өстендәгедәй әлсерәтми дә, алҗытмый да. Аның җылысыннан җанга рәхәт, тәнгә сихәт кенә. Шуңа күрә дә тирә-юньдәге барлык җан иясенең бик тә дәртле чагы. Яшелләнеп утырган будай басуында да, пишәне бер мәртәбә чабып алынган үзән буйларында да төрле кош-корт, бөҗәкләрнең шат авазлары ишетелә. Күзгә дә күренмәс ул бөҗәкләр бер зөлексез зиңгелдәп килеп торалар иде. Күк бияне атлатып кына без иртәк үзәне буйлап киләбез. Юлдашым Шаһиәхмәт абзыйның никтер авылга ашыгыр исәбе юк әле бүген. Каршыга аккан иртәк суда әле тал туйралар арасына кирип югала. Әле чыңгыллы күл булып җәйлеп тагын алга килеп чыга. Үрле дә таулы, кирәле дә чыгалы бу үзән буе элек безнең авылны олы дөнья белән тоташтырган бердән-бер юл иде. Хәзер ул иртәк буе авылларының үз үткәне кебек онтылып бара икән. Аны вак сары алабута, әрсез бәпкә үләннәр басып киткән. Ey энем, кем йөрсен моннан хәзер? Күзен тал туйра дип, язын пишән дип без карт-коры аны искә алсак кына инде. Әнә бит басу ярып яңа юл суздылар. Дөрес шул, Шаһиәхмәт абзый ымлаган якта аксыл тузан булыты бер дә таралып тормый икән. Заман башка, юл башка инде. Тыз-быз чапкан ул җитез тимер атларга бу иске юл билгеле тардыр да, сикәлтәледер дә шул. Тик карт кына ул эшне һаман да өнә битерми шикелле. Җир кадерен белмибез. Ишелеп иген үскән басу уртасыннан юл сал. Шунда чыгарып каралты кура түзеп куймеш. Әнә тагын ниндидер комплекс төзибез дип күпер артындагы кырны бөтенләй чуттан чыгардылар. Юк, әвәл безнең бабалар бер төк төртүрдәй төшкә абзар салмаган. Бу җиңел сөякле, җитез хәрәкәтле карт белән без күрше авыл ишендә очрашкан идек. Аның тулырак түгәрәк йөзен, түгәрәк ыспай сакалын күргәч тә ул миңа кемнедер хәтерләткән кебек тоелды. Тик кемне соң әле, аныклап бетерә алмый калдым. Юл чатында авылга машина көтеп торуымны күреп, ул үзе мине танып алды. Беренче булып сүз кушты. Байтиракка кайтасың ахырсы. Әйдә, утыр диде. Бер әйтте, икенчесендә үрелеп, икеләнер җай калдырмый биштәремне алып арбасына куйды. Үзән юлыннан алып кайтыйм әле үзеңне, сагынгансыңдыр диде. Кәрим улы бит әле син. Күптән бу якларда күренмисез. Юлда барганда үткәндәге хәлләр бер-бер артлы искә төштеләр. Бәдүктәй дуслар күз алдына килгәндәй булды. Бәдүк белән кышын бер вакыт шулай юлга чыккан идек.
Инде бузлы кар өстендәге бихисап йолдыз шаткылары да әкренләп сүнеп бара. Ақтау сыртына иленеп кенә калган кояшның нурлары сүлпән хәзер яктыртмый да, җылытмый да диярлек. Ачык бит кулны шиметтереп әше җил купты. Ул әнә бабайдан калган иске җикмән аша үтеп, мамык сырманы бәсләндерә, тез башларын üşетә, уйыта шикелле. Әбәдүк һаман шул бер рәвештә, чабышкы кар инҗеләренә карап, ынтылып ята бирә. Үзе монда, күңеле белән әллә кайларда, еракта ул. Күбәләк гөлләргә кунса, гөлләр тибрәнә микән? Ул да мине сагынганда җырлап җибәрә микән? Авыз эченнән үзе шушы йөгрек шаян көйне көйли. Тик ни сәбәптер, ул ки бик сагышлы да, бик моңсу да яңгырый төсле миңа. Аның ул өнсез җыры тәэсирендә минем күз алдыма җәйнең айлы кичләре килеп баса. Егет һәм кызларның кичке уеннары, җыр биюләре гәүдәләнә. Кыңгыраулы иске гармункайның үздереп уйнаганы колагыма кергән сыман тоела. Әй, оста да тарта иде гармунны Әбелкарам абый. Һәм мин Бәдүкнең түбән оч Хәйри кызы Гөлдәминә тирәсендә бөтерелеп биюләрен күргән кебек булам. Ах, килешле дә кыз иде шул Гөлдәминә. Авылда бер матур, йөзе һәр чак балкып, елмаеп торыр иде үзенең. Биеп, очынып, круг әйләнүләр дисеңме? Җилкенмәс күңелкәйләрне дә җилкетер иде. Егетләр ирексездән артыннан тыпырдап бии башлар иделәр. Әйе, аңа күзәтүчеләр, йөрәк сирен белдерергә теләүчеләр байтак булгандыр. Тик качып-пысып безнең ишеләрдә ул уеннарга йөри, катнашкалый. Инде уен башлангач алар һәр чак диярлек Бәдүк белән янәшә булалар. Әйлән-бәйләннәргә бер артлы пар чыгарлар иде. Аннары авылда Бәдүк Гөлдәминәгә өйләнә икән дигән сүз дә таралды. Хуҗамал әби дә, имеш, улын солдатка быел ук алмасалар, моңа риза икән. Алла боерган булса, килен алып кайтса да бик разыймын. Алып кайтагына күрсен дип әйткән димеш. Бәдүк белән Гөлдәминәнең бер-берсен шушындый авыр хәсрәтле көннәрдә дә яратыша белеп яратып йөрүләренә, аларның саф күңелдән бер-берсенә омтылуларына һәр кем диярлек соклана гына иде. Кырда эш вакытында да, авылда кич утырганда да хатын-кызлар бу хакта бер искә алмый калмыйлар. Әйтерсеңлә, яшьләрнең бу саф җүләр хисе тол ятим калган ул солдаткалар күңеленә дә нур, яктылык бөркеп тора иде. Эй, китәрләр инде уеннан, иңнәрен иңгә салып кына дип сөйләр иделәр. Әйе, бәлки Бәдүк хәзер күшегеп чана төбендә яткан килеш, әнә шул хакта моңлангандыр. Хәер, абыйлары язмышын уйланса да гаҗәпмени. Бәдүкнең
тук бүдәнәдәй таза, тулы айдай түгәрәк битле ике абыйсы да бар иде. Улысы әле сугыш чыгар елны гына действительныйын тутырып кайткан иде. Аннары ул озакта тормастан беренче туплар ата башлау белән үк яңадан китеп тә барды. Барыйны исә икенче язда озаттылар. Хәзер алар исәндерме, саудырмы, Хубҗамал әбиләр йортына инде күптәннән бирле хат ташучының кергәне юк. Пушта безгә сугылган сайын әнкәй дә хәзер Хубҗамал тәйләргә берәр хәбәр юкмы дип сорап кала. Юк шул, бер төрле хәбәр дә юк. Суга төшкәндәй икесе тиң юк бит дип сызлана, сукрана күршәби. Инде Бәдигулласыннан да калса нишләр икән ул ялгыз карчык? Ничекләр итеп көн күрер дә, ничек түзәр бу хәлне? Безнең әле ярый юанышка да, киенешкә дә бала чага бар дип, шуны уйлап кайгырышалар якын тирә солдаткалар бергә туры килгәндә. Әйе, мөгаен Бәдүк шул хакта, ул да китсә япа-ялгыз тилмереп каласы анасы хакында да уйлангандыр. Гөлдәминәсен дә югалтасы, калдырып китәселәр килмәгәндер. Өйләнсәң дә ярый әлбәттә. Әнә бит Гөлкәй үзе дә әйткәнә, әткәй разый булмаса да үзем разый бит дип тора. Китсәң көтәрмен, башкалар көтәләр бит әле әнә ди. Нишләргә хәзер Бәдүккә берәү дә киңәш бирә алмаячак шул. Әнә шуларны уйлап, Бәдүк берсеннән берсе сагышлырак, моңзарлырак көйләрне көйләп, ул бәхетсез Зиләйлүк, Зөлхиҗәләр, Таһир Зөһрәләрне искә алып барасыман. Аның ул сыкрауларына, сызлануларына юл буе үлән сабакларда сыкрап куя. Әрнеп, тибрәнеп, затып кала төсле миңа. Шушы иртәк үзәне буенда, бук-буш ак кар сахрасында бер ялгызы әле бик озак моңайган иде Бәдүк күршем. Соңгы шафак нурында без элекке хәзрәт бакчасы урынына барып җиттек. Тәнне курып алган төнге суык төшкәч кенә кайтыр юлга чыктык. Үгезең ята күрмәсен дип Бәдүк мине һаман кисәтеп торды. Бүтәндәй хәлдән тайган, уфрып авыр сулаган ул малкайны мин мөгезеннән сөйрәп барам. Бәдүк абый олауны арттан этәреп килә. Әйе, авылны, Бәдүк абыйны хәтерләү белән үк мин көне төнгә ялганган ул озын сәфәрне дә һаман искә алам. Шөбһәсез, хәтер сандыгында гыйбрәтле хәлләр генә кала бара ул дип, мин сөйләгәннәрне жүкләп куя Шаһиәхмәт абзый. Иртәгә буласы хәлне күңел сизенә ул дигән юрау, шану бар. Кем нәрсәгә шана бит? Миңа калса, Бәдүк белән әнә шундыйрак хәл килеп чыкты.
Хөбҗамал аби аннан алдагы төндә ниндирәк төш күргән һәм аны ничек юрагандыр, хәтерләмим. Югыйсә, төпчек улы да чыгып киткәннән соң ул төшне бик тә күп күрә, күп сөйли торган иде. Аларны төрлечә юрап юана да, моңлана да иде. Хәтерлим әле, әни ул вакытта чын шану белән әйткәндерме, мөгаллимә буларак кына шулай тиеш тапкандырмы? Йокыда булган саташуларны юрап бетерү мөмкинме соң, Хөбҗамал абыстай? Төш бит ул йокы чүбегенә дияр иде. Әби дә бирешми, мин соңыннан сөйләгәнне исенә төшерә дә. Бәдүгем әнә бер көн алдан сизенгән китәсен, диде. Әйе, без кырга чыгып китү белән авыл советыннан аны эзләп килгәннәр икән. Мич башында яткан итек сырмалар да әле кибеп өлгермәгән, парланып торалар иде. Икенче көн иртән иртүк безгә Бәдүк килеп керде. Әйдә, тор, Айдар, мине станцияга озатышырсың, ди. Күрше-күлән әби карчыкларның безнекеләрне күрсәң, хәлләрне сөйләрсең, бик тә көтәләр анда диярсең кебек соңгы саубулашу сүзләр дә әйтелгәч, без юлга чыгып киттек. Хөбҗамал аби тилмереп кенә безнең арттан карап калды. Үз өендә адашкан кебек ары килеп, бире төртелеп йөргән арада бар теләгәне исән имин йөреп кайт, балам. Хат хәбәреңә тилмертмәдән ашмаган иде. Урамда кеше арасында ул тагын да югала төште сыман. Бер баскан урыныннан һич кузгалмый басып торды. Бәдүкнең бу китүе көтелмәгәндәрәк. Улының инде китмәсенә күңеле белән ышанып җиткәндә генә булды, күрәсең. Бу юлы Бәдүк абый чынлап китте. Мин аны бүтән күрмәдем. Имеш, җәй башында ул бер генә төнгә авылга кайтып киткән икән, дип сөйләүчеләр булгалады. Хәтта кемдер аның үзе чыгарган такмагын да ишеткән имеш. Гөлдәминәләр капка төбендә: "Эй, Тоцки утлары, шартлап ярыла туплары, уйландыра, сагындыра, син җанкайның юклыгы", дип Бәдүк киле-кисез генә моңаеп утырган имеш. Булса да булыр, ирләреннән беренче хәбәрне алу белән үк лагерь сукмагын тапташтыргалаган солдаткалар да бар иде ич. Аңа бит нибары 70 кенә чакрым. Аткан тупларының авазы көне-төне авылга ишетелеп тора иде. O zaman Бәдүк тә егеткә аннан бер кичкә качып кайту бәхте дә бәлки тигәндер. Әмма мин үзен аны күрмәдем. Хөбҗамал абиның да искә төшергәнен хәтерләмим. Хөбҗамал аби элегрәк тә бездә үз кеше иде. Әни камыр ашы кузгатса яисә ипи салган көн булса, бар әле улым, күрше абиеңә пәтер садакасы кертеп чык дими калмас иде. Бәдүк киткәч инде, әби ике йорт арасын тагын да ешрак таптады. Кайвакыт минем мәктәптән кайтуымны гына көтеп тора да: "Әйдәле бәбкәм, үземә кер, бәгърем. Бәдигулла абыең яраткан рәнчит пәрәмәче пешергән идем. Хатларын да укырсың", дип кыстый башлый иде. Тик хатлар гына көткәндәгечә еш килеп тормыйлар шул. Иске хатларны кат-кат укырга туры килә.
Теге көнне барында ишетеп бетермәдем. Тагын бер укалы улым ди. Һаман да үз яныннан җибәрми әби. Бигрәк тә кышның озын төннәрендә ялгыз каласы килми аның. Миңа да иптәш булырсың, тәмләп чәй эчерермен, кунып кына кал инде, балам, дип ялвара торган иде. Олы кеше үтенгәч, ялгыз калдырасы да килми үзен, бергә куну да шомландыра. Чөнки әби әллә белеп, әллә инде саташып төннәр буе үз-үзе белән сөйләшеп чыга. Эй, балам, Бәдигуллам, кемнәргә дип ташлап киттең газиз әнкәңне, ди. Уч төбендә калып ятим үскәнең лабаса, кайларда гына кагылып-сугылып йөрисең икән, бәбкәм, ди Хуҗамал әби. Кинәт төн урталарында әгүзе бисмиллалар әйтеп, төфләр киреп, шүкренгәли дугалар укырга керешә. Таң атмастан алда турып намазлы өстенә иелсә дә һаман сыкрану, сызлану сүзләрен ишетәсең. Эй, балам, бу суыкта юка шинель белән üşисеңдер инде. Үзәккәйләреңә үтәдер, Аллам. Җылы өемдә дә менә ишемә бер дә җылы кермилә, бәбкәм. Күкрәгемә бузны иләп кенә тораларла. Син балакайым üşеп туңганнар, анаң бәгыренә төшәдерлә инде, диде. Шулай сыкрана, көндә җиңү хәбәре килүен, сугыш бетүен көтте Хуҗамал әби. Явыз ярманны үз җирендә дөмбәслиләр инде дигәч, әбекәйнең бик җыерчыклары язылып китәрләр, сүнеп барган карашыннан яз нуры сирпелеп куйгандай булыр иде. Әйе, шулай өметләнеп яши, ул сугышның соңгы кышында уздырып җибәрде. Тик инде үзенең мич буйда, безнең самавар арты җылысы да аны шуыннан саклар хәлдә түгел иде. Ишек алдыма чыгып, җылы кояшка карап утыра башласам, күкрәгем шәй булай ук чәнчемәс иде. Һаман көннәр озынаюын исәпләп, унда уйнатыр, 11дә борын канатыр, 12дә җиз табан, 13тә күк табан, 14тә сөр сабан була. Сабан сөргәндә җылытыр, Ходаем кушса, дип көтте. Ләкин ул көнгә җитеш алмый. Шул күк табан вакытында гөрләп-гөрләүкләр аккан чакта дөнья куйды ул. Хәер, җәйне күрү түгел. Бәдигулла бәбкәсенең, Ездовой Забировның командиры гәүдәсен каплап калып вафат булу хәбәрен дә ишетергә туры килмәде аңа. Ул яман хәбәр килгәнче, язгы кар сулары, апрель туманнары Хуҗамал әбине гүриясе иткәннәр иде инде. 4 ел буе көткән шатлыклы көннәр Байтирәккә әз генә соңлап килделәр. Гаҗәп, сәер көн булды ул безнең иртәк буйларында. Кирәк бит, шул иртәдә яшел басуларны, йомшак бәбкәүләннәрен аппак кар каплап киткән иде. Җиңү сөйүне өчен беренче булып авыл советын каравыллап төн кунган Сәкинә апа таратты. Таң беленүгә ул ак карда иске галош изе калдырып идән өйгә чабулады. Пәбиде, кызлар, йоклап ятмагыз, пәбиде, сугыш беткән дип аваз салды бөтен авылга. Аннан соң без малай-шалай йөгерешеп чыктык. Кар эреп, аяк аслары шыпырдап беткәнче, "Сидеш,
жеңу, победа сүзләрен кычкырып йөрдек. Ул бәйрәм таңында бары тик бушап калган Хубҗамал әби өенә керүче дә, сөен әпкәй дип юату сүзләре әйтүче дә булмады. Хәер, без башка ятим йортлар тирәсеннән дә мыштым гына үтеп китәргә тырышабыз. Җаны әрнүле кешеләрнең кайгыларын яңартасыларыбыз килмиде. Ә мин бу көнне Пруссия шигендә, госпитальдә идем әле, дип куйды Шаһи Әхмәт абзый. Никтер ул бик уелып истә калмаган. Ә сугышка без атаң белән бер көнне аның машинасында киттек бит. Топ-тулы бер машина ик. Авылга менә ватылып җимерелеп бер үзем кайттым. Алай буласын кем белгән бит. Барганда гел бәйрәм җырлары гына җырлап барган идек. Укытучы Хәбиб башлый, без җиңмәс көч юк дип күтәреп алабыз. Ул да бик еракта ятып калды бахыр. Шаһи Әхмәт абзый иптәшләренең кайларда сугышып йөрүләрен, кемнең ничек үлеп калуын искә төшерә. Аннары Кәрим генә баштук бездән аерылды. Бигрәк сабыр, салмак табигатьле. Ул да саклана алмаган дип өстәде. Машинасы белән бер янып терелгәннән соң 43-нче ел июль башында гомере үзелгән. Синявины калкулыкларында җирләнде дип хәбәр алдык. Үзем күңелдән ул чакта да бәлки шундый ук матур, кояшлы бер көн булгандыр дип уйлап алам. Шаһи Әхмәт абзыйның Хәбибкә 30 яшие, фәләнгә фәлән яшь диюеннән чыгып, әтинең ничә яшьтә үлеп киткәнен исәпләп карыйм. Әй, әти, нибары 34 яшь булган икән ич сиңа. Миңа да бу ел шулай була түгелмесең? Ә карт сугышчы исә үз фикерен төгәлләгән дә әйтеп, да, малай, егетнең егетләре харап ителде. Арадан мин бәхетле булдым. Бу очракта Аллага 1000 шөкер диярләр бабайлар булса, дип сүзен йомгаклап куйды. Без инде иртә күзәненнән очлы тау иңенә күтәрелгәнбез. Шаһи Әхмәт абзыйның хат һәм газеталар, шатлык һәм бәхет хәбәрләре белән тулы кәзүнни зур сумкасы күптән хуш исле тугай печәне астына күмелеп калган. Сүзә күрдән төшәсе дә авыл. Тагын да ишәеп, үсеп киткән ак тирәкләр, ак иләр өстендә кичке шәфәк кызыллыгы сиземләнә. Бу кызыллык авылны кинодагы кебек итеп тагын да матурландырып күрсәтә төсле. Ул иләр, урам тыкырыкларны бизәп үскән өянке тирәкләр арасыннан мин түземсезләнеп, ашкынып, үз урамыбызны, үз йортыбызны эзлим. Инеш күперен үтүгә мин әвәлгечә һаман читән капка төбендә утырган Шәфиq бабайны, җил-җил татлап килгән Гөлдәминә, шук холыклы бәдүкләрне очратырмын сыман. Шаһи Әхмәт абзыйны күргәч тә бая кемгәдер охшаткан идем. Шәфиq бабайга охшатканмын лабаса,
Тырма тутып килсәң сапларга, чалгы китерсәң шундук сугып бирергә әзер торган игелекле Шәфиq бабай улы икән Шаһи Әхмәт абзый. Булмаш шул, әткәйне дә, Бәдүк абыйыңны да, тагын бик күпләрне очрата алмассың хәзер авылда. Юк инде алар. Гөлдәминәне күрерсең шәй. Күрерсең дә, танырсың да. Бер дә картаймый ул, һаман шулай шат, көләч кыяфәтле. Бит 5 бала анасы. Ирдән уңды ул, шул картайтмый аны. Гаҗәп бу дөнья. Бәдүк тә ишен югалткач инде ул бәндә гомергә башын күтәрә алмас, шулай буйгып сулгандыр дип уйлыйсың. Юк, алай түгел шул ул тормыш. Бик катлаулы да, гади дә. Хубҗамал абыстайның кече улын бөтенләй хәтерләмим мин. Без киткәч егет булгандыр шәй. Гөлдәминә менә күз алдымда. Гөлдәминәнең, мин белгән авыл күрке Гөлкәйнең үзгәрүе дә, кияүгә чыгуы да ихтимал. Шулай да мин аның Бәдүген онытуына ышанмыйм. Истән чыкмас андый яшьлек хисе, андый мәхәббәт. Тиз генә йөрәктән алып ташлар да егет түгел иде шул Бәдүк. Шуңа да аның Гөлкәе сыңлап кына бөтенләй чит ят авыл кешесенә кияүгә чыккандыр да әле. Үз авылының, үзенең Бәдүген оныта алмаганга шулай иткәндер. Мин дә Бәдүкне үземчә яраттым, аңа үземчә, малайларча табына идем. Әле дә ул миңа үздә үрнәк тә сыман. Тик мин аны 40 яшьлек ир итеп кенә күз алдына китерә алмыйм. Минем өчен ул һаман 17 яшәр тик тормас бер җан иясе булып кала бирә. Инде күбәләк гөлләргә кунса, гөлләр кибрәнә микән дип кемдә булса җыр башласа, күз алдымда арыш салам өстенә сузылып яткан моңсу кыяфәтле Бәдүк төсмерләнә башлый. Шулай да никтер Бәдүк һаман исәндер, җырлый моңая һаман да каядыр ерактадыр, туган авылына кайтырга тилмереп кенә йөридер кебек хис ителә. Бу хәл бәлкем үземнең дә күптән читтә йөрүемә бәйледер. Шәй юксынып, капка төбендә көтеп утыручысы булмаганга шулай уйланадыр. Без авыл башына ук килеп җиткәнбез. Түбән эштән мөгри зур көтү күтәрелеп килә. Аксыл тузан булты куптарып, урамнардан эшлекле машиналар узып киткәли. Анда-санда бала чаганың йөгереп үткәне күренә. Инеш буасы ягында, тал тирәк тирәсендә тартай моңланганы ишетелеп кала. Тартай, тартай. Юк, кайтай, кайтай дип һәр кайткан кешене элеккечә үк санап, исәпләп торадыр шикелле ул. Карале, тартай һаман исән икән дип куйганымны үземдә сизми калдым. Алар бит үзара сугышмый, диде Шаһи Әхмәт абзый. Аннары күк биянең сыртына тидерми генә чыбыркысын болгап алды. Ат инде булай да ялыккан, тизрәк авылга керергә ашкына иде ахырсы. Йортып кына инеш күперенә таба ярдан төшә башлады.